Югары уку йорты студентлары арасында ел сайын үткәрелә торган 12-нче яз гүзәле 2021 матурлык һәм талант бәйгесенең финалына багышланган матбугат конференциясе узды. Әлеге проект яшьләргә эстетик һәм патриотик тәрбия бирү максаты белән студентлар инициативасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Бу масштаблы конкурс яшьләр арасында татар телен һәм аның мәдәниятен саклауга юнәлдерелгән. Казан шәһәренең 8-нче югары уку йортында белем алучы 10 кыз финалга үтте. Конкурс программасы 5 этаптан тора: үз-үзеңне презентацияләү, кулинария һәм интеллектуаль этаплар, милли костюм, иҗади конкурс. Җиңүче исеме 7 апрельдә билгеле булачак. Барлык активлыкны социаль челтәрләрдәге конкурсның рәсми битләрендә онлайн карарга мөмкин. Бу мастер-класс. Хәзер туган телләр, татар телен өйрәнү проблемасына шул максатка күп кешеләр куела. Күп мөмкинлекләр бар. Менә актык берничә елда, 1-2 елда дип әйтик. Энергия институтта менә шушы бәйгене әйтик, алар инде 12 ел элек шушы проблемаларына уйлап, кайгыртып, менә шушындый төрле проектлар чыгаралар иде һәм менә шул чиратта яз гүзәле дә.